Өмәк көнендә тирә-юнны җыштырырга район учреждениеләре һәм оешмаларының хезмәт коллективлары чыкты. Тырмалар, себеркеләр, перчаткалар һәм капчыклары белән корылынып, алар узган елгы яфракларны җыштырдылар, чүп-чар җыйдылар. Мы сегодня с коллективом вышли на уборку территории, предлагаемой территории, убираемся, чистим, порядок наводим. Сулай yüзү бассейны территориясендә дә эш кайный. Биредә дә чүп-чар җыелды. Башта өемгә, аннары капчыкка салдылар. Мы пришли с душой сюда, потому что это наша территория. Мы хотим, чтобы всегда здесь было чисто, чтобы наши клиенты, которые приходят к нам, радовались, что чистота, розочки сажаем, все, мы в течение лета убираемся. И это замечательно, что вот такие дни настали теплые, что дают нам возможность все это убрать. Паркларда һәм скверларда да шулай ук җанлы иде. Алар барысы да билгеле оешмаларга беркетелгән. Район хастаханәсе хезмәткәрләре сәламәтлек паркы территориясендә тәртип урнаштырдылар. Шул исәптән коймаларны пычрактан чистартып, аларны агартты. Тагын бер ял итү урыны балалар шәһәрчеге, ул коррекция мәктәбенә беркетелгән. Настроение прекрасное, погода солнечная, радостно и весело работать. Питрәчнең тагын 2 паркында район үзәгендәге 1 һәм 2 мәктәп хезмәткәрләре чисталык урнаштырдылар. Өмә барышында барлыгы 300 кубометрдан артык чүп-чар чыгарылган. Район авылларын төзекләндерү буенча эш дәвам итә.